اقرأ باسم ربك الذي خلق. Кардәшләрем, кайбер чакларда халкыбызда кешеләр арасында төрле мәкальләр уйлап чыгаралар. Ләкин ни кызык, кеше ул мәкальләрне үз тормышына алып сеңдерә башлый. Дөресме, юкмы, аның турында уйламый. Фәкать матур гына колакка ята ул, күңелгә ята, шуңа күрә аны кабул итә. Менә шундый мәкалә арасында, кардәшләрем, бездә таралган мәкаль. Җыламаган балага ими тоттырмыйлар, ди. Матур болай. Бер яктан, икенче яктан өстебездә мәсгулият төшкән шикелле. Үзе сорамый икән, димәк, кирәкми. Ләкин моның сөннәт белән Коръәнгә һәм галимнәргә карата нинди мөнәсәбәт микән? Әйдәгез карыйк. Гомар ибн Хаттаб төннәрен шәһәрен узып чыгардыр, карап чыгардыр. Мескеннәр, ятимнәр, мохтаҗлар бар микән, яисә юк микән? Шулай бер вакытта йөреп, бала тавышын ишетә. Сез бу хәдисне әлбәттә беләсез, искә генә төшерәм. Бала тавышын ишетә дә, караса, әнисе бер савытта суда ташлар итеп йөри икән, кулы белән. Балалары елый. Ул әйтә, син ни өчен ди, балаларга карата ялган итеп гамәл кыласың дигәч, әйтә, ашарга юк. Имештер, ашарга пешерәм дип маташам, бәлки йокларга кит, йоклап китәрләр. Шуңа күрә шулай итәм дә ди. Умар белән Хаттаб тизрәк ашыга үзенә. Хәзер үзендә эшләүче әйтә, минем өстемә ди, бер капчык он йөклә ди, һәм май. Шул вакытта теге эшләүче әйтә, миңамы, сиңамы, ди Умар белән Хаттаб. Ул бит инде хәлифә, ул бит инде хөкүмәтнең җитәкчесе. Сиңамы, Умар, ди, үземәме, ди. Гомәр бин Хаттаб әйтә, Син кыямәт көнне минем гөнаһларымны алмыйсың бит үз өстеңә, шуңа күрә миңа йөклә, ди. Үзе Гомәр бин Хаттаб шул өйгә онын да, маен да алып керә дә, хәтта уты яшьләр янсын дип, башын иеп өрә башлый. Өргәннән соң кардәшләрем, шул балалар, елаган балалар, Елаган балалар елмаячак кадәр, ди, мин бу өйдән китмим һәм үз кулымнан бу балаларны ошатып китәм. Ләкин китер, китер алдыннан теге хатын-кыз шундый матур сүзләр әйтә. Син, ди, бу бит хатын белми бу Гомәр икәнлеген. Син, ди, Гомәргә карата бу хөкүмәтнең җитәкче булуына лаеклырак, ди. Гомәр Хаттаб әйтә, иртәгә кил, ди Гомәр янына. Теге хатын-кыз килә, кара Гомар бин Хаттаб. Һәм минем өстемдә Гомар ди гөнаһ булмас өчен күпме кирәк әйт ди, шунысын бирәм ди. Һәм шулай итеп продуктлы ашларына биреп, кире кайтып җибәрә. Гомар бин Хаттаб үзендә утырып көтеп, көтеп тормады. Җыламаган балага ими тоттырмыйлар дигән сүзләр, сүзләр белән утырмады. Үзе йөрде, үзе карап йөрде. Үзе бу хатынга әйтте, Гомарга кил. Әйтмәскә дә буладыр иде. Икенче тагын кирәк булганда үзе килер дип уйлар иде. Ләкин юк, үзе әйтте, ашатып балаларны, купчак бер купчак он алып килеп тә ашатып та әйтә, иртәгә Гомәргә кил ди. Үзе көтеп тормады. Икенче тапкыр кардәшләрем, икенче вакыйга булган кызык Абу Бакр белән. Хәзер Гомәр бин Хаттаб эзләп йөри мохтаҗларны. Ул бер өйне тапты, хәзер тизрәк ашарга алып киләм дип китә дә. Ашарга алып килгәндә караса, инде өй алдында ашарга куелган. Кем эшләде моны? Абу Бакр. Эй, Абу Бакр, ди, синнән алдан барып булмый, ди. Абу Бакр, әлбәттә, гел алдан бара да инде. Шуңа күрә, кардәшләрем, нинди генә бу матай теле булмасын, өстә, өстебездән бит мәсьүлият төшкән шикелле. Ул безнең безгә лаеклы түгел, ул безнең холкыбызга, безнең шәригатебезгә, безнең динебезгә лаеклы түгел. Иманлы кеше кешенең җылавын көтеп торырга тиеш түгел. Эзләргә тиеш ул. Хәтта шул ук балага карасак, әгәр дә әни-әтисе шул баланы ашатуга бер система кертмәсәләр, гел елауны көтеп торсалар, бу инде нинди әни-әти? Бу нормаль әни түгел инде. Анда бит система булырга тиеш. Иртә белән ашатасың, имезәсең, көндез белән үз вакытында булырга тиеш. Гел елап торса инде ул бит эш түгел, бу әни әти начар дигән сүз түгел соң. Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ма тукаддиму ли анфусикум мин хайрин таҗидуху индаллаһ". Нинди генә изгелек кылмасагыз ди. Нинди генә изгелек кылмагыз ди, күпме кылмагыз ди. Бөтенесен ди Аллаһ субхана ва тәгалә алдында табырсыз ди. Шуңа күрә бу бит инде чакыру, эзләгез, кылыгыз изгелек, көтеп тормагыз. Чөнки кыямәт көнне сез кылган изгелек юкка чыкмый, барыбер аны табасыз Аллаһ Субхана Тәгалә хозурында. Нинди горурлык, нинди дәрәҗә булачак, кардәшләрем. Шуңа күрә балаң микән, киенергә юк микән, көтеп торма, хатын әйткәнне, беләсең икән юк, бар да куртка алып, ал, ал, алып бир. Беләсең икән, хатыныңда аяк кием юк, ал да, акчаң бар икән, Сатып ал, көтеп торма сораганын. Алдарак бул. Һәм әгәр дә син шулай, әгәр дә без шулай Аллаһ колларына карата булсак, балаларыбызга, хатыннарыбызга, күршеләребезгә, хәтта белмәгән кешеләргә карата булсак, Аллаһ Субхана Тәгалә үзебезгә дә карата шундый булачак. Ничек әгәр дә Аллаһ Тәгалә гафу, гафу кылуны сорыйсың икән, телисең икән, син дә кешеләрне гафу ит. Монда да, әгәр дә кешеләргә карата юмарт булсаң, Аллаһ Субхана Тәгалә синнән дә юмарт булачак, Аллаһ белсә. Хәтта кардәшләрем, якында булган кеше дә мохтаҗ булырга мөмкин. Фәкать әйтергә дә оялырга мөмкин бу аларга. Бәлки машинасы бардыр, өе дә бар, ашарга да бар, ә акчасы бензинга булмаска мөмкин. Булмаска мөмкин. Әллә кайларда эзләнеп табу кирәкмидер кайбер чакларда. Якында булган кешенең, дустның бәлки ояладыр әйтергә акчасы юк дип. Бәлки әҗәткә дә сорарга ояла. Ничек эшләргә? Үзең шалтыратылса әҗәткә. Әгәр дә кардәшем гафу ит юк дисә, димәк, монарга булышырга була. Юмарт булырга кирәк изгелек кылганда. Әгәр дә, әлбәттә, синең ниең бар икән, малларың, ниләрең бар икән. Хәтта бабаларыбызга карагыз. Балалар, бабаларыбыз нәрсә эшләде? Элек вакытта, 30 елларга хәтлек, алар мәчеткә килеп, иң начар аяк киемнәр, аяк киемнәрне эзләп, шул аяк киемнәргә акча салалар иде. Садака иттереп. Күрәсезме? Бу юмартлык бит. Алар көтеп тормадылар. Алар Коръәнне, сөннәтне, галимнәрнең сүзләрен гомергә кертә башладылар. Нечкә әйбер бугай шикелле. Ләкин үзен дә күрсәтми Аллаһ Тәгалә белүче. Икенче яктан, теге акчасы булмаган кешене дә түбәнсетми. Күрсәтмичә генә керә. Калдырып кем белгән, кем салган белмисең. Аллаһ Тәгалә биргән, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә, кардәшләрем, азакта Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хәдисен китерәм, сез аны беләсез. Ләкин бу да, кардәшләрем, көтеп торырга кирәкми дигән дәлил. Дәлил. Менә бу әйтелгән мәкаль, җыламаган балага име тотырмай ди, тотырмыйлар дигән динебез, динебез белән чагыштырганда аның асылы юк. Ул динебезгә туры килми. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, үзе тук булып, Күршесе ач булуын белеп тә йоклап китсә, ди, менә бу кешенең, ди, миңа карата иманы юк, ди. Әйдә, күрше кирәк булса үзе килеп сорар дип утырмый. Әгәр дә син беләсең икән, күршең ач, ә син тук, шул килеш шул рәвештә йоклап китәсең икән, димәк, Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бу кеше ди миңа иман китермәгән ди. Шуңа бу тагын бер дәлил, кардәшләрем, көтеп торырга кирәкми, җылаганын. Әгәр дә беләсең икән, алдарак алып ярдәм ит. Белеш, сораш. Чараң бар икән, вакытың бар икән, ярдәм итергә тырыш. Әлбәттә, якыннарыбыздан башлыйбыз, әни-әтиләребез, балаларыбыз, хатыннарыбыз, туганнарыбыз һәм, әгәр дә бар икән, башка кешеләр, аларга да, кардәшләрем, көтмичә, үзебездән, үзебезнең юмартлыкны күрсәтергә тиешбез. Кайгырмагыз! Ул вакытта Аллаһның вәгъдәсен бирсәк икән, ул вакытта шайтан килеп әйтер сиңа, Кара, синең вакытың юк бит инде. Мал бирсәң бетә ич инде синең малың. Бу шайтанның вәгъдәсе, кардәшләрем. Ул асылда ялганчы. Ул безнең җәһәннәмгә керүне тели. Ул безнең менә бу дөньяда өметсезлек хәлдә яшәргә яшәвебезне яшәвебезне тели. Аллаһ субхана тәгалә гафу итә безне. Аллаһ Тәгалә безгә бәхет вәгъдә итә, әгәр дә без аңарга итагать итсәбез. Аллаһ Тәгалә Малыңны кайтарырга, кайтарып кайгырма. Хәтта кайбер кешеләр шулай эшлиләр дә, ярдәм итәләр дә, Аллаһ биргәнен көтеп торалар. Аллаһ кайтара. Бер бай шулай Аллаһ белән үзенчә бер мусабака, соревнование эшләгән булды. Мин бирдем ди, Аллаһ бирде күбрәк. Мин тагын бирдем ди, Аллаһ Тәгалә өстәп бирде. Мин тагын бирдем, Аллаһ Тәгалә тагын кайтарды ди. Мин отылдым ди, Аллаһ Тәгалә отты. Аллаһ Тәгалә кардәшләр бай. Вакыт ягыннан да, мал ягыннан да, көч-куәт ягыннан да, саулык, сәламәтлек ягыннан да. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә динебез кушканча яшәргә насыйп әйләсә иде. Аллаһ Субхану Тәгалә һәрберебезне дә гөнаһлардан саклап, юмарт булып, изгелеккә ашырырга насыйп әйләсә иде. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә бөтен мәкальләргә ияреп яшәмәскә насыйп итсә иде. Әгәр дә динебезгә туры туры килә икән, кабул итәбез. Туры килми икән, кардәшләрем, әйдәгез аны ул мәкальләрне ыргытып, Аллаһ Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу кушканча яшик. Субханaka Аллаһумма ва бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.